Сәхнәдә Ринат Ибраһимов танылған жыршыны искә алу кичәсе аның жырлары белән башланып китте. Бәрхет тавышы тамашачының күңел түренә үтеп керә. Жырчы исән популяр әсәрләрен үзе башкарадыр кебек. Ринат Ибраһимовны искә алырга тугры тамашачысы, хезмәттәшләре, дуслары, якыннары килгән. Залда хатыны Светлана да бар. Ул милләтнең милләтпәрвары, ул безнең йөзек кашы милләтнең. Ринат Ибраһимов Львов шәһәрендә хәрби гаиләсендә туа. Бала чагында ук ачылган җырлау сәләте аны башта музыка мәктәбенә, аннан Казан консерваториясенә алып килә. Бу уку йортын 1973 елда тәмамлый, ә инде 74-тә яр җырчы эстрада артистларының 5-нче Бөтенсоюз конкурсы лауреаты була. Тагын бер елдан уздырылган Кызыл кәнәфер конкурсы аңа ил күләм танылу алып килә. Ул төп премияне ала. Ринат Ибраһимов башкаруындагы татар җырларын бөтен СССР ишетте. Ринат Ибраһимов 5 тілдә татарша, русча, инглишча, итальянча, кытайша җырлый белгән. Төрле милләт тамашачысының күңелен яулый. РСФСРның, Татарстанның, Кыргызстанның, Карачай, Черкес һәм Каракалпак республикаларының халык артисты, Молдавияның сәнгать остасы исемнәренә һәм Тукай премиясенә лайык була. Хәтер кичәсендә иҗатташ дуслары Ринат Ибраһимов репертуарындагы җырларын башкарды. Концертлар белән килә иде. Татарстан иләре артистлары белән бергә. Шуны Ринатны күрсәк без телевидениедә или хәтта экранда рекламалар була иде. Шунда йөгерәбез билет алырга. Тизрәк барырга хоть әз генә татарның телен ишетергә, йырын ишетергә. Инде бой җитсәм дә мин сиңа сабыймын. Ринат Ибраһимовның йөзләгән җыры 20-дән артык дискка тупланган. Хәтер кичәсендә алардан махсус күргәзмә оештырылган. Бер дә җырчының шәхси фотолары, җыентыклары, үзе иҗат иткән картиналары да бар. Ул профессиональ рәссам булып, уку тәмамлаган һәм бик ярата иде бу һөнәрне. Гадел, акыллы, дини һәм бик яхшы кеше иде. Якты кеше иде. Ринат Ибраһимов киң қырлы сәләткә ия шәхес иде. Ул композитор, продюсер, кино режиссеры һәм актер да. «Италия контракты», «Хәрби қыр романсы», «Яңадан туу» фильмнарында төшкән. Артист халыққа 40 музыкаль жиынтық режиссеры буларак та таныш. Если вы уверены в том, что вы делаете правильно, что Аллах его отрасит, то не обращайте внимания. То есть не тратьте на это ни нервы, ни свои чувства, ни свое время. Ринат Ибраһимов исемендәге мәктәп ачылса, бик әйбәт булыр иде. Без бик шат булыр идек. Мин аңа карагач, мин гел уйлыйдырам, шундый кешеләр бар микән бу дөньяда дип. Ринат Ибраһимов безнең арадан быелның маенда китте. Ноябрьдә аңа 75 яш тулыр иде. Әлеге дата уңайыннан туганнары зур хәтер кичәсе уздырырга әзерләнә. Танылган артистның исемен мәңгеләштерү йөзеннән аның исемендәге фонд да булдырырга телиләр. Рузаль Шарипов, Рәмзил Гарипов, Яңа Асыр каналы.